Оешма предприятие бюджет өлкәсендә хезмәт куючылар Кояшлык ял паркына өмәгә чыкты. Мөслим урта мәктәбе коллективы, Түбән Табын интернат мәктәбе, Мөслим үзәк китапханәсе, авыл китапханәчеләре аеруча зур тырышлык куйды. Үзебезнең торган җиребезне без матурламыйча кем матурласын? Кунаклар килә, ерактан дуслар килә. Аларны шушында алып киләбез, шушындагы матурлыкны күрсәтәбез. Шуңа күрә инде табигать шартларына бәйле рәвештә үләне дә үсеп тора инде аның. Кояшы бар, суы бар дигәндәй, без үзебез яшәгән җирне үзебез чистартырга, үзебез матурларга тиеш дип уйлыйм. Аллага шөкер, менә көндә шундый матур яңгырлар яумый әле. Су буйлары шундый рәхәт һәм рәхәтнең дә шушы кадерен белсәк иде. Шушылай су буйларын һәр вакытта да үзебез чиста иттереп, матур иттереп тотсак ие. Кызларның кулындагы тырма һәм уракларга күздә ярмәде. Территорияны чүп үләннәрдән арындыру белән бергә ир-егетләр балалар уен мәйданчыгында ял итү корылмаларында төзекләндерде. Менә бу кояшлыкның матурлыгын бөтенебез карап сокланабыз инде. Шу үләненә батып яткан беркемгә дә ошамый. Шуңа күрә җыештыру кулай дип күрәбез инде. Кояшлык паркында өмәләр шушылай даими үткәрелеп тора. Кайткан кунаклар да безнең Мөслимнең матурлыгына сокланып китәләр. Чисталыкны бергәләп сакласак кына, Мөслимебез тагын да матуррак булыр, ямьле булыр. Мөслимләр генә түгел, кайткан кунаклар да җирлегебезнең матурлыгына таң калып йөри. Тик бу матурлыкны бергәләп сакларга кирәк шул. Су буе территориясын билтеңентен булып үскән кычыткан, алабута, башка төр чүп үләннәрдән арындыру өчен өмәләр алга таба да дәвам итәчәк. Булганны кадерләп тотканда гына әйләнә тирәбез чиста булыр. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.